Гасырлар буе үз исемен калдырып, мәңге яши торган кешеләр бик сирәк була. Хәсән Туфанны мин шуларның берсе дип атар идем. Бу шәхес инде 100 елны узып китте. 100 елдан соңда яшәячәк ул 200 ел туса яшәячәк. Чөнки менә фаҗигале, язмышлы иҗат кешеләре безнең озын гомерле була. Хәсән абый ул әүлия кебек кеше иде. Менә мин аның бер генә дә тегә менә күтәрелеп, дырфа итеп, тупас итеп әйткән бер вакытта ишеткән булмады. Туфанны инде аны төрле мәгънәдә кулланалар. Куәтле, көчле мәгънәсендә дә кулланалар. Чистарту суы буларак та кулланалар. Ихтимал Хәсән Туфан үзенең кеше күңелләрен чистартырга алынган миссиясе турында уйлап, үзенә шушы кушаматны сайлаган. Хәсән Туфан. Бик нык кизәнеп, йомшак кына кул куя торган гадәте бар. Менә шушылай иттереп кемгәдер теге нәҗесләргә, дөньяны булгатучыларга кизәнә дә, ләкин аның күңеле йомшак кына иттереп йодрыгын төшерәдер. Тормыш никадәр генә кыйнаса да, Туфан сынмаган, бәгыре катмаган. Һәр кемнең күңелендә изге бер дәрвиш буларак уелып калган. Ә бит усалланырлык кыен ашаган, нахакка, таш капчыкка ташланган. Аннан кайткач та гел башыннан гына сыйпап тормаганнар. 1956 елда Сәрген сорогын тутырганнан соң кайтырга рөхсәт ала. Ә ул үзенең хатынының үлүе турында һәм үзен кулга алган вакытта 40 көнлек калган Идигәй малаеның үлүе турында белмәгән була. Һәм квартирага кайтып кергәннән соң Хәсән Туфан мондагы хәлләр белән таныша. Кызы әтисенә менә шушы редикульны бирә. Бу редикуль Хәсән Туфанның хатынына беренче бүләге була. Шушы редикульдә Луиза Апасали Әскәрова 16 ел үзенең иренең төрмәдә утырган вакытта нинди авырлыклар күргән һәм нинди документлар булган җыеп, аны яшереп тота торган була. Еш кына квартираларында тентү булып торган вакытта кызы әтисе белән фотога төшкән Гөлгенә ханымны яшь вакытта инде бу әтисен Хәсән аганы фотодан кисеп ыргытырга мәҗбүр итәләр. Һәм бында фотокарточкада кызы гына кала. Сандыгыңда ята синнән калган, белешмәләр салган редикюль. Миннән сиңа, гомер юлдашыма, иң беренче бүләк иде ул. Редикюльдә калган белешмәләр, алардагы кайбер билгеләр, тормышыңның соңгы хәбәрләрен бүген миңа сөйләп бирделәр. Һәр кайсында тамчы-тамчы эзләр. Алар нинди тамчылар икән? Болыттанмы алар, әллә синең керфекләрдән тамдылар микән? Тәрәзәңә җилләр бәрелгәннәр, сагынма дип янап киткәннәр. Күнмәгәнсең, эштән сүрелгәнсең, еллар сине донор иткәннәр. Посылкалар белән ярдәм иттең, без бит илдә, өйдә бит дидең. Ә ул ярдәм каныңа алыштырган паёкларың икән бит синең. Алдарсың дип уйлый идем мени, ә син мине алдагансың ич. Üzülür хәлгә җиткән гомеремне син җаның белән ялгагансың ич. Соңгы таңың беленеп килгәндә дә, күрешү көнен көткәнсеңдер дә, ләкин ирек бераз кишегеп килеп, эзләп тапты мине Себердә. Хәсән Туфан, Луиза Сәлигәскәрова, Мулла кушкан исемнәре белән әйтсәк, Гани Камал белән Хизбулла мәхәббәте. Ул ниндидер бер шәрык бәйтләренә, шәрыктәге риваятләргә тиң дәрәҗәдә мәхәббәт язмышы, фаҗига. Хәсән Туфан белән Луиза Сәлигәскәрова 6 елда 6 ай торалар. 34 яшьтә була Хәсән Туфан, аннан 7 яшькә кечерәк Луиза ханым. Бер кыз белән бер малай, 4 яшьлек Гөлгенә һәм 4 айлык Идигәй 40 елда Хәсән Туфанны алып килткән вакытта менә шул халәттә кала Луиза ханым. Луиза Сәлигәскәрова турында язылган инде булса аерым бер очерк юк. Менә тегеннән бер җөмлә, моннан бер җөмлә җыеп күз алдына китергән вакытта
Ул бик нык ихтиярлы, сабыр да, ғарур да, бирешми торган, сыгылмый торган ханым булган икән. Актив була ул, тырыш була ул. Әле Хәсән Туфан фаҗигасына кадәр ул үзәктә бөтен вакыйгаларның эчендә кайнаган шундый бер җәмәгать эшлеклесе. Кыскасы, һәр яктан килгән заманының бер алдынгы фикерле туташы кызы булган. Аннан соң инде бераз күренә башлый. Менә мондагы бик саран гына, берничә генә кәгазьләрдә ул имеш актриса буларак та ул аның мөмкинлекләре шиклерәк, аны кыскарталар да, ләкин ул аларны театрны судка бирә. Менә никадәр көч. Шуннан соң җиңеп чыга, аны кабат алалар театрга. Аннан тагын шушы хәл кабатлана, тагын кыскарталар, тагын чыгаралар. Ул бирешми тагын йөри артыннан. Әле бит Хәсән Туфан да сорап яза, ниндер кәгазьләр, хатлар, документларны тегендә тапшырырга, монда илтергә. Бу вакытта әле ул Казанда. Шул 42нче елда фатирдан фатирга төрле авырлыклар күчеп йөргән вакытта дус эшләрендә дә торырга мәҗбүр була ул. Малай, кичкенә малай авырып китә һәм үлә. Ул бит менә шуның үлеме турында язмый. Хәсән Туфанны башысы килми. Хәсән Туфан ышана, хатларында һәр вакыт әйтә, минем гаебем юк, без тиздән күрешербез ди, өметләр бирә, бөтенләй ихтыяры сынмасын дигән кебек. Менә шушындый бер-берсенә рухи ярдәм бирү аркасында Хәсән Туфан яшәп кала, ләкин ачлыкта менә шушындый дәрәҗәдә түбәнчелекләр күреп, үзенең сәламәтлеге турында уйлый алмый, әлбәттә, Луиза. Ул сәламәт кешегә дә кан бирү нинди зур зыян дип әйтергә мөмкин. Ә ул ана шул кан биргәч, аларга аз гына икмәк бирелә, аз гына ризык бирелә. Ул вакытта Казанда сугыш вакытында госпитальләр бик күбәя һәм кан бик күп кирәк була. Шул сугыш чорында инде ул кан бирә башлый. Әйберләр сатырга да туры килә. Хәсән Туфан үзе әйтә, минем анда эш өстәлемне дә, минем ниндидер киемемне дә сат, аңа гына терәлеп калса, ул ярдәм итә алса дип. Ул вакытта халык дошманы хатыны дип кул бирмәүчеләр дә күп булган, киная белән әйтүчеләр дә булган. Син инде бик әллә кем булып йөргән буласың, халык дошманы хатын икәнлегеңне онытма дип әйтүчеләр дә була. Һәм аннан соң әле аны яңадан әмер белән Казаннан ук куалар. Эш урыннан гына, фатирдан гына түгел, хәтта шәһәрдән куалар. Луиза Салихәскәрова барыбер тагын кайта, кара эшләрдә дә эшләп йөри, идәндә юарга туры килә аңа. Ул эштән чирканмый, баланың тамагы тук булсын да, ниндидер ярдәм итә алсын Хәсән Туфанга. Авыр тормышта сер бирмәй. Ул төшенгәндер, ул да, ире дә нахакка җәберләнә. Шуңа күрә ул бу нахак бәлә алдында баш ясы килмәгән. Кайчанда булса барыбер җиңүләренә ышанып яшәгән, ләкин эштә бөтенесе җыелып, соңыннан авыру булып килеп чыкканнар шул, яман шеш булып килеп чыккан. Баш иям дә рәсмең каршында мин, күзләреңә багам тилмереп, яшьле күзен Мадоннага текәп, сүзсез калган Рафаэль кебек. Тирбәлешеп куя уйчан гөлләр, бер-беренә хәбәр биргәндәй, кеше булсак әгәр, без дә шулай сыкрар идек бәлки дигәндәй. Хатынының, улы Идегәйнең үлемен дә белми кайтып төшә Туфан Казанга. 16 ел көтә ул Луизасы белән очрашуын. Тик Луиза аны нибары 10 ай көтеп җиткерә алмый вафат була. Шагыйрьгә эченә җыелган бар әрнүен, мәхәббәтен шигырьләрендә бәян итәргә генә кала. Шулай гомере буе Луизасына турылык саклыймы ул? Ул Сибир тормышында да, башкада да аның шигырьләренә карата шундай дип аскет шагыйрь булган, дәрвиш шагыйрь. Менә Казанга кайткач инде, аның беркем дә көтеп тормаган да белгәч, соңыннан ул 56 елны чынлап та гашыйк була һәм анда да
Аңа багышланган шигырьләрен Луиза исеме белән бәйләде. Очрадым мин быел бер чәчкәгә, көтмәгәндә, уйламаганда, нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә, әйтерсең лә синең дәвамга. Тормышымның синнән соңгысында сөймәм дигән идем һич кемне. Нишләргә соң миңа, нишләргә соң? Ул һәр яктан синең шикелле. Клара Булатова дигән шагыйрәгә, ләкин шунысы, Клара студент вакытта университетта үзе бик талантлы шагыйрә, бик кызыклы шагыйрә. Аларны котыртучылар, нитүчеләр, хәтта шушы мөхәббәт мәсьәләсе Язучылар союзы идарәсенә барып җитә. Ул заманның 40 уйлап чыгарылган коммунистик әхлак ниләре, әйт хәтта шул мәсьәләдә дә тыкшыналар иде. Шуңа күрә Хәсән аганың ул шигырьләрен күбесе вакытында басылмады. Ләкин ул һаман язды, Тәнәкә исеме белән аның шигырьләре башланган иде. Кларага Тәнәкә исеме белән. Гаҗәеп шигырьләр. Һәм шунысы бар, Клара аның шулай ук аңа багышланган шигырьләре булды, һәм хәзер дә языла. Күптән инде хатлар килми миңа, син яраткан зәңгәр букчада. Килми хатлар яңа ел туса да, язлар алмашынып торса да. Килми хатлар синнән. Ничә тапкыр яфрак ярды кайын, ничә тапкыр койды яфрагын, ничә тапкыр синең кайыныңа ялгыз гына килдем мин тагын. Ялгыз гына килдем, ишетим дидем, яшерен серен үткән елларның, кайының да эштән генә көйли, ил яңгыратыр сөю җырларын. Бу мәхәббәт тарихы хатларда языла. Үзеннән 36 яшькә яшьрәк кызга шагыйрь Искәндәр псевдонимы белән кайчакта көненә 5 шигырь хат язып сала. Искиткеч гүзәл, гынахлардан өстен шагыйрәнә мәхәббәт кыйссасы бу. Тик азагы гына әкияти түгел. 75 яшьлек юбилеена әзерләнеп йөрүче Клара ханым Булатованы без Әлмәт үзәк хастаханәсендә дәваланганда эзләп таптык. Аның мин 3 мөхәббәте белән ачыналыйм. Беренчесе инде әлегә ваяга мин Ниса карчык. Ул аңа аның турында язган юлларында әйтә. Тик бер генә кычак бәхеткә дә риза улың идем мин синең. Исеңдәме, Ниса? Исеңдәме? Ул бер кычак бәхет син идең. Булса аның беренче мөхәббәте. Бакыр балда кигән 14 яшьлек шәкерт малай. Икенчесендә хатыны Луиза апа. Гүлнең гөлгенең әнисе. Өченчесендә менә шушы үзе уйлап чыгарган, уйлап тапкан, үстергән, күчергән 76 шигырь хаты бар аның миндә. Өченчесе бәлки иңгешесе, бәлки иңгешесе булгандыр. Кем белә. Мин аны кабул итәр дәрәҗәдә түгел идем. Клара Хәсән Туфанның кызы Гөлгенә белән яшьтәш. 36 ел айырма. Бу мәхәббәтне яшь кыз гына түгел, күпләр аңлый да, кабул да итә алмыйлар. Чөнки заманның әхлак кагыйдәләренә сыймый дип саныйлар. Хәтта Язучылар берлеге идарәсендә тәртибен тикшереп, улуг шагыйрьне мәсхәрәлиләр. Моны миңа чыгыннан Әмирхан ага Единкей үзе сөйләде. Канчалар дип атады ул безнең ул чактагы башыкларыбызны. Алар кеше түгелләр иде бит диде. Алар аны менә шулай итеп таптадылар. Гомер абый Бәширов та кешелексез килде диде. Һәм Гариф абыйны үсепенә киләйдер вакытта. Гариф абый мине Ленин вакытында туктатып болай диде. Син кызый тукта. Итем нәрсәдән? Нәрсәдән туктый?
Мен оқимын, нашар оқымаймын, мен ұрашмаймын, мен ішмеймін, мен кеше хатанесінен ербіле еріп, ойасын бұзмаймын, мен нәрседен құтарға тейірсім. Біз сіңа туфан башына жетерге еріп білдірмейбіз дейді. Менә шушы йортта яши Хәсән Туфан кызы Гөлгенә белән. Клара алар фатирына еш килә. Узаграк күренми торса, шагыйрь аны үзе эзләп шалтырата башлый. Клараның чираттагы килүендә Хәсән өйдә булмый. Шалтырата китме төртененке, мен жаңа шешеклер алып қайтам. Алып қайтайды ол бір бүртік ромашка, бір бүртік қыңғырау. Гүлгіне отыра. Егердері, мені сіздің ауылғы бақы оған кеуге шықса, мен оны біргене түсі оңлайым. Оңа әйтейдің исімі керек, квартирасы керек, оқшасы керек. Мен тұрын шығып кеттім. Хәсән қайтқан шешеклерін көтеріп. Мен юқ, телефоннан шылдырата. Нәрсе болды? Мен ратым бұрқын қызығынан сұрады. Бик тупас етіп. Ягымлы таушың мин түгел, көн бойы телефон сағынды. Мин түгел, сәгатьләр көтәләр, сағындым диячәк шагыңны. Ник сине тәнәкә бу өйдә һәр нәрсә тугандай үз күрә. Ә минем бу эшкә шәһәнә билләһи катнашым кечкенә. Ягымлы, илһамлы таушыңны юксынды көн буе телефон. Мин түгел, сәгатьләр көрсенә, инде дип җитте бит кичке 10. Мин түгел, дәфтәрләр көтәләр, шигырьнең җанлысы килгәнне, җиңелчә аякка татарча шигелгән башмаклар кигәнне. Шушы сөйләшүдән соң Клара тәнәкә Туфанның шигъри хатларына да җавап бирми башлый. Үзе дә килеп күренми. Бәлки шагыйрьнең кызы Гөлгенә белән аралары суынуга да нәкъ менә шушы очрак сәбәпче булгандыр. Чираттагы очрашуында Клара Туфанны инде үзе үпкәләтә. Совет әдәбияты журналына кірсем, отыралар, яшьләр дә бар, картлар да бар. Әйтәләр, нәрсә язасың Клара? Мен там пародиялар язам. Кимгә ничек инде Мәхмүт Хүсәйннең Окаеннар җырына. Ничек яздың? Окаеннар шаулы җилләрдә бер карт шагыйрь гашык булган мен шыр юәргә. Хәсән абый шунда. Менә ул коншайды куйды да, Окаеннар, исе таң җиле, ахмак башлаган минем арттан шаба карт килде. Бөгеліп түсті. Менің аны алай ренжітірге қоқым жоқ еді. Ол ит менің тірсегіме де қоғылмады. Ничек кенә булмасын, әйтеләсе сүзләр инде әйтелгән, ашикларның аралары суынган, мәхәббәт кыйссасы тәмам. Тик менә бер кузгалтып җибәрелгән репрессияләр машинасы гына туктарга теләми. Хәсәннән аралау өчен Клараны юләрләр йортына ук ябып куялар. Яптылар бит, юләрләр йортына. Шулай. Башта илдеп салдылар. Шихов романдағы песәхне Евразия Испанияға. Оннан консулдат күрсетәбез алып киттеләр сары йортқа. Мен кемгенә килсә дә Хәсән абый килгәндер дип шагайдым инде. Ул килмәде. Ә мин әле һаман сине көтәм. Әле һаман өмет өн яши. Хыял җибен мең кат урыйм. Сүтәм, йөрәк гөжли, акыл эндәшми. Совет системасының мәкерен, бөтен явызлыгын үз җилкәсендә татыган Хәсән Туфан Клардан бөтенләйгә баш тартырга мәҗбүр була. Югыйсә,
Ул кысылса, яшь кызны чынлап та тилертеп бетерерләр иде. Моннан соң инде ул бөтен мәхәббәтен шигърияткә һәм табигатькә генә багышлый. Аккыш күлендәге дачасында рәхимсез җәмгыятьтән читләшебрәк яши башлый. Бу урыннар, бу җирләр, бу урман аланы Хәсән ага Туфанның иң яраткан урыннарының берсе дисәк тә ялгышмабыз. Чөнки ул карлы, ермаклы яздан карак көзгә хәтле менә биредә яшәргә ярата иде. Шушында яши, чәчәк чыкканны күрә, ул чәчәкне җәй буе тәрбияли дә, чәчәкне кышка хәтле китереп җиткереп озатып кала торган иде. Менә бу урында Хәсән абый яшәгән өй бар иде. Кызганыч ки, хәзер ул инде ишелеп төште, сүтелде, аның урынына башка йорткалыкты. Менә аның Хәсән абыйны хәтерләгән ике алмагач кына биредә яшәп яталар хәзер. Алар барысы да әлбәттә Хәсән абыйны хәтерлиләр иде. Менә шушы ике алмагач арасында чәчәк түтәле бар иде. Ул баскычтан төшә дә, шул чәчәк түтәл тирәсендә йөреп, чәчәкләр янына чүгәлләп, алар белән сөйләшкән булып, бик мөлаем итеп утыра торган иде Хәсән ага. Ике мәхәббәте, системага ышанышы бетерелгән Хәсән Туфан яз җитүгә шушы Аккыш күлендәге дачасында яши башлый. Аның күп кенә шигырьләре шушы Аккыш күлендәге дачада туа. Яшь шагыйрьләр аны шушында эзләп таба. Кемдер Фатиха, кемдер Шелтә ала. Ничек кенә булмасын, тарихи урын бу. Тик менә Хәсән аганың эзләрен биредә ядкар итеп сакламаганнар. Яңа коттедж салып куйганнар. Хәсән Туфан әдәбиятыбызда Кулгали, Дәртмәнд, Тукай, Җәлилләр кебек янәшә торырлык шигъриятебезнең алтын баганасы. Тик язмыш яралары аны да читләтеп үтмәгәннәр. Нәрсәйдер туганнар